Хәерле көн укучылар! Компьютер хәтерендә текстлар темасының практик өлешенә күчәбез. Беренче бирем. Микропроцессор сүзе компьютер хәтеренең күпме битен алып тора? Сүз 14 хәрефтән тора. Һәр хәреф компьютер алфавитында символ булып 1 байт хәтер алып тора. 14 байт тигез 112 бит хәтер. Чөнки 1 байтта 8 бит. Яхшы. Икенче бирем. Текст компьютер хәтеренең 0,125 килобайт алып тора. Бу текстта ничә символ? Ноль 125 килобайтны байтларга әйләндерәбез. 1 килобайтта 1024 байт. 0,25 килобайт тапкырлыйбыз 1024-кә, тигез була 256 байт. Бер символ тигез була 1 байт булса, алфавит 256 символдан тора. Өченче бирем. Текст компьютерның 5 битен алып тора. Һәр биткә 70 символдан торган 30 юл сыя. Текст оператив хәтеренең байтта күпме күләмен алып тора? Чишү. Башта символлар санын белик. Башта 30-ны тапкырлыйбыз 70-кә. Аннары 5-кә. Тигез була 10500 символ. Бер символ 1 байт булса, текст микдары 10500 байт хәтер алып тора. Шуның белән укучылар дәресебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.